Хикәяләр инде ишетәсең. Анда теге бер кияү белән теща озак еллар ачуланышып яшәгән. Сөйләшмәгәннәр, аралашмаганнар. Инде еллар үтә, әби инде белмим, нәрсә булгандыр, башына нәрсә суккандыр, тукта болай булмый инде. Бу кияү минем кызым белән яши бит инде, оныкларымның әтисе. Болай ачуланышып яшәп булмас, дуслашырга кирәк диеп, кияүнең эшенә шалтыраткан. Кияү балакай, әйдә дуслашыйк, болай яшәмик. Төшке аш вакыты җитеп килә. Син яраткан пилмәнне пешердем, тавык ботлары кыздырдым, бер яртым бар. Килеп төшке аш ашап кит. Ну, кияүнең күңеленә шик керә бит инде, ничек инде тик торганнан әби моны кунакка чакырырга тиеш. Фәлән еллар сөйләшмәгән килеш. Ну, шулай да кызыксынып барган. Беләсе килә бит нәрсә буласын. Килеп кергән, әби моны ачылып чәчелеп каршы алган, кияү кухняга узатып, тавык ботларын ашыйтыр. Мин хәзер диеп бүлмәгә кереп киткән теге яртысын алырга. Кияү инде шикләнеп кенә табада яткан тавык ботын алган да, аяк астында сырпаланып йөргән песигә ташлаган. Песи килеп бер генә иснәгән дә җыгылып үлгән. Ну, понятно бит инде шул нәрсәдә икәне. Кияүнең монда ачуы кабарып китә, әби кереп бара ди яртысын күтәреп. Кияү теге табан алган да тавык ботлары белән бергә әбинең маңгаена берне кундырган. Әби дә песи янына сузылып яткан. Шул вакыт песи сикереп торган да, Yes! Ак җүләр булдымы дип әйтте. Шулай.